Илебез тарихында зур бәйрәм бөек җиңүнең 75-нче язын каршы алу алдында торабыз. Җиңүне якынайту өчен безнең кадерле якын кешеләребез, ата-бабаларыбыз, әнкәйләребез, карты-нәнәләребез 1418 көн буе фронтта дошман белән көрәштеләр. Тылдагыларның мең газаплар аша куйган хезмәте шушы җиңүне якынайтуга ярдәм итте. Хөкүмәтебез тарафыннан ветераннарыбызга зур хөрмәт күрсәтелә. Башларында ак яулык, иңесләрендә ак шәл салган әбекәйләр, башларында түбәтәй кигән бабайлар. Барысы да матурлар, сөйкемлеләр. Илеш җирендә 1941-45 еллардагы Бөек Ватан сугышында җиңүгә 75 ел юбилей медальләрен тапшыру дәвам итә. Әйткәндәй, беренчеләрдән булып әлеге медальләргә район мәдәният сараенда узган муниципаль Илеш районы советының тантаналы утырышы барышында сугыш ветераннары Мәгъруф Карипов, Фәһим Гафаров, Тимерзада Мөсәллимов ия булган иде. Арытаба район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин әлеге истәлекле бүләкне ике Бөек Ватан сугышы ветераны Гали Кашфуллин һәм Хәнәфи Шәһәбетдиновка тапшырды. Гали Әхмәт ул өчен бу көнне икеләтә бәйрәм булды. Туган көнне юбилей медале алды ул. Шулай ук юбилей медальләре Этей авыл советы авыл биләмәсе җирлегендә гомер кичерүче Гыләҗетдин Хөснетдинов, Фуат Шамсиев һәм Мәрьям Мәхмүтоваларга да тапшырылды. Узган елларда Илдар Иршат улы Бердәм Русия төбәк башкарма комитеты җитәкчесе киңәшчесе Гөлнара Хәмиева, район ветераннар советы рәисе Анатолий Романов биләмә башлыклары белән берлектә сугыш ветераннарының өйләренә барып янә медальләр тапшырды. Бу юлы югары бүләкләрне Гали Хаков, Виктор Акимов, Нагырлыгаян Дәүләтов, Мөслимә һәм Софетдин Гыламановлар, Риза Хакимов, Әхләм Сәлимгәрәев, Миргалим Галимов, Хәзәр һәм Вагыйс Кәримовлар, Хәләф Гомәров, Тимербай Маннановлар алды. Мен менә монда алып килдем иң зур бүләк бүген. Бу Мәскәүдән Путинның бөек җиңүнең 75 еллыгы белән багышланган медаль. Шушы медальне рөхсәт итегез сезгә тапшырып китергә. Менә удостоверениесе медальның. Кулын кысып бирәсең диде. Менә кулыңны кысып бирәм. Үзеннән. Рәхмәт. Nasıl удостоверениесе? Rayonumuzun prezidenti için senin kolun. Hayır. Sıkacı Anatoliy Ivanov'nakında ne daveratlıkında var. Bunları tanıyorsun barsın dayı mı? Tanıyım. Senden yine bu kıskandı olacak. Buna düzeltemiz şunu, düzeltemiz indi. Şuna kildim ayırım kısargadı verdim. Ruhsat etseniz medalini de bırakıp uzam yarar mı? En büyük yerge koyan bu medalini, en birinci itir şu şunu. Kutlayız. Sağlık, selametlik, tegizlik, uzun ömür tilayız. Бөек җиңүгә 75 ел, бер кеше гомере. Инде авырлыклар артта калган. Тик шулай да ветераннарыбызның күзләрендә чагылган самимилек бүгенге буыннан ихтирам көтә кебек. Яшь вакытларын, узган гомерне искә алып, сөйләшә башлауга, сугыш башланганда үсмер булган өлкәннәребезнең телендә бары бер генә теләк. Ил көннәребез тыныч булсын. Сугышлар күрергә язмасын. Шөкер, тыныч умул тормышта яшибез. Сугыш авазы бик еракларда калды, йөрәк ярасы бик тирән әле. Кагылмаска иде ул яраларга диялар. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.